Bugün biz sizin bilen dostlar Kazanda ozgan İdil boyu Müslüman Yaşları Festivali turunda söz alıp baracakbız. Bu keng ko'lam şurada Sırlı ülkesinden de bir türküm yaşlar katnaştı. Olar nindi kişirişler bilen kaytdı eken. Hazır bilirbiz. İyulning naq matur günlerinde Rəsəyning türlü başmaqlarından yaş kızlar hem yigitler Kazanga jıyıla. Yıldan yıl bu şaranın dairesi kengeye, oyuşturu işenligi kamilleşe. Yaşlar teplaxotga oturup, ulu şehirlerge seyahat etip, Tatar uyuşma vakilleri bilen uçraşkan, türlü istelikli urunlar bilen tanışıp, yaktı kişirişler bilen koytkan. Bu turuda katnaşuşularının özleri bilen fikir alışırga nasip oldu. Sirin, mine sen bu delegasyanın jitakçısı olarak, aytali, bu seferge kimler, nindi yaşlar vardı, qaysi yaklardan bardılar aytali? Biz belki delegatsiya bilen bardık 4 kine kişi. Мен Эльвира Бека Камалова Екатеринбургтан, Олег Ахтямов Екатеринбургтан біздің жершібіз һәм біздің күрәшчебез Айнур. Ул Әшит районынан. Менә бу форумга сез нинди максатлар белән бардыгыз? Менә ни өчен чакырдылар сезгә бу форумга? Вообще в пригласительном письме звучала цель обменяться опытом, там посмотреть на других, себя показать, условно. Мы, честно говоря, думали, что едем отдыхать. Однако было не до отдыха совершенно. Очень насыщенная программа, круглые столы, семинары, конференции, диспуты, экскурсии. Каждый день какой-то новый город. Bu yıl Tatar Yaşları Günleri bilen birge Müslüman Yaşları Festivali de uyuşturulgan. Demek yaşlar din ülkesini yaktırtkan tögerek üstellerde de aktif katnaşıp, bugünkü günde ilimizde dinin tutkan orunu turunda kızıp fikir alaşkan. Yaş buğun vakilleri seyahat barışında Bulgar, Samara, Ulyansk bu yıl 1000 yıllığın karşı alırga hazırlangan Olabuğa, Şistay şehirleri Tatarları bilen yakından tanışıp tecrübe toplaganlar. Олег, сиңа иң охшаган чара нәрсә булды? Безнең делегация Екатеринбургтан уздырды конкурс Идел гүзәле. Шунда паузаларда инде мин җырлап, бейеп, үземне күрсәтеп, калганнарны карап, шулай итеп үткәрдек инде. Сугунан үткәрделәр тоже конкурс хороший семьянин дип инде. Шунда без беренче урын алдык, Екатеринбург делегациясы. Анда нәрсәләр ничек үткәрелде бу конкурс? Ничек үткәрелде? Онда 3 конкурс булды инде. Шу бер конкурста 3 конкурс. Беренчесе ничек таныштык? Ничек кыз белән таныштык инде. Шуны үткәрде, тоже күңелле булды. Иң охшаган урын сиңа кайсы шәһәр булды? Авыл Булгар. Мен бик килеште анда. Элекке строениялар шулар килеште инде. Эльвира, менә әйт әле, сиңа бу очрашуда нәрсәләр ошады? Нинди яшьләр белән очраштыгыз? Кемнәр белән таныштыгыз илә бит әле шул турыда? Езжу я сюда уже не первый раз, и на самом деле видно, что в этом году собралась вот именно очень активная, общественная молодежь, которая занимается вопросами татар, которая занимается именно изучением языка и другими проблемами татарскими. Конечно, хотелось бы отметить такие делегации, как Самара. Они устраивали не один диспут и дискуссии, и тренинги тоже различные. Мы были очень активны, проводили тоже ряд общественных мероприятий, активно участвовали во всех проводимых другими делегациями мероприятиях. Сез Казанга бардыгыз, бик күп оешмаларны күрдегез, татар яшьләре белән очраштыгыз. Менә шәһәргә кайткач, сезнең нинди уйларыгыз туды? Безне дә белән иде. Инде оешма ачарга теләгез тудымы? Нәрсә әйтәсез шул? Нас на днях татарской молодежи зарядили энергией, появилось огромное желание наконец-то создать реально действующую татарскую молодежную организацию здесь, в Екатеринбурге, в Свердловской области. И постепенно к этому определенные подвижки имеются. В частности, имеется сайт tatural.ru. Там с ребятами общаемся, собираемся, обсуждаем некоторые проблемы татарской молодежи. Есть различные ансамбли татарские. То есть люди начали потихоньку собираться друг с другом. Было бы здорово, если бы все эти кружки, ансамбли, там, сайт, все это объединить в одну единую организацию. Дөрес, шәһәребездә татар яшьләре оешмасын булдыру турында сүз күптәннән бара инде. Әмма моңа кадәр бу эшкә ныклап тотынучы, кыю кеше табылмады.
Мөхтәрият каршында эшләп килүче иҗтимагый кабул итү бүлмәсендә айның бер пәнҗешәмбе көнендә яшьләр даими очрашулар үткәрә башлады. Нигездә, алар Урал татарлары сайты форумында катнашкан яшь кыз һәм егетләр. Бу атнада яшьләр кабаттан җыелышып, ныклап торып татар яшьләре оешмасын төзү турында сүз кузгатты һәм киләчәккә ниндидер бурычлар да билгеләде. Бу турыда киләсе тапшыруларда сөйләшербез. Әлбәттә, кем үзен татар кешесе итеп саный, милләтенең киләчәгенә битараф түгел икән. Теләге булган һәркем бу оешмага языла ала. Тирә-як шәһәрләрдән дә яшь кызлар һәм егетләр чакырыла. Белешмә өчен безнең редакциягә шалтыратыгыз. Татар-мөселман яшьләре фестивале кебек вакыйгалар яшьләрне файдалы һәм кирәкле эшләргә этәргеч ясый икән. Димәк, мондый киң күләм чараларның нәтиҗәсе күренә. Шулай итеп, яшьләр күңелендә кабынган өмет чаткысы сүнмәсен. Киләчәгебез алар кулында бит. Татар икәнлегезне онытмыйк. Безнең татар милләт бик көчле, акыллы һәм татар икәнебез белән горурланырга кирәк.